Mında basıp duruşular Ayaz abi bilen aralaşkan, onun bilen birge fikir ortaklaşkan, onun eserlerini okugan, onun eserlerinde yaşagan, hem şul vaxtda Ayaz Gilajev'nin eserlerinde oynagan bizning mağrur artistlarımız bunda biri de her daim ol prozasında da, dramaturgiyasında da hat oynatkan kişi. Bugün indi biz onu iske alırga dep keldik. Respublikada Ayaz abiga bağışlangan bik motor şaralar alдағы günlerde öteşegeli. Siz onu matbuat bitlerinde, saytlarda görürsüz. Hem onda aktif katnaşırsız dep uylibız. Hazırgi şuşu iske alu kişedik şuşu jiyılışını açıp jiberu için Medeniyet Ministrinin birinci orunbasarı Kamalova Elvira Rafail kızına sözünü bilem. Adlı dostlar, hürmetli edebiyat söyüşçüleri. Ayaz Gilajев o bizning tatar edebiyatı klassika indi, ko'rinakli prozaik, dramaturg, bik ılı şahıs. Onun 90 yıllığı Tatarstan sanatı için hem gumuman Tatar dünyası için bik mühim data. Ayaz Gilajev'nin eserlerinde Tatar halkının ruhi baylığı, maturluğu, şiiriyeti, milli öncelikleri, can yaraları hem şatıkları şıgıldırılgan indi, elbette. Kanında, canında milli ruh yok iken, andılarını min yamavlı Tatarlar dep atayım. Ana kırından Uksaydaş mыңнарын, Akböre әкиятlerin тыңлап үсмәгән Tatar, bir кайчан да шын татар була алмый, дигән Аяз ага. Дорогие друзья, мы говорим сегодня о роли литературы и произведений наследия творческого Аяза Гилязова не только для татар всего мира и для развития татарской нации и татарской литературы, и татарского искусства. Мы говорим сегодня о его таком, знаете, всемирном и огромном, многогранном таланте, который оказал огромное влияние на литературу вообще России. Поэтому я думаю, что уместно здесь сегодня говорить и на татарском языке, и на русском языке, вспоминать этого прекрасного человека, этого прекрасного писателя. Мы гордимся, что у татар есть Аяз Гилязов, что он не был Аяз Гилязов, а есть Аяз Гилязов. И вот то, что мы сегодня здесь собрались, то, что у нас начался цикл мероприятий, и, конечно, совершенно справедливо, что этот цикл мероприятий начал Татарский государственный академический театр имени Ляскара Камала, который поставил совершенно замечательный спектакль в прошлом сезоне. Это говорит о том, что и будет ряд мероприятий. Сейчас у нас все наши предложения рассматриваются руководством, будет помощь обязательно от руководства республики. И президент поддерживает наш цикл мероприятий. Поэтому я думаю, что это очень правильно и это очень важно, что мы сегодня говорим и будем в течение 2018 года особенно активно говорить о потрясающем творческом наследии этого замечательного писателя-драматурга. Бюз рахмет. Барыбыз да беләбез, мин кириш сүземдә дә әйтеп киттем. Аяз абый чынлап та бөтен республика театрлар белән достана яшәде. Аның әсәрләре кабат-кабат кайталып уйналдылар. Бүгенге көндә дә репертуардан төшкәне юк. Хәзер инде үзебезнең данлыклы Камал театрының артисты, мин инде Халим абый, Халим Бәдрич сезгә сүзне бирәмен. Рәхмәт. Хайырлы көн, мөхтәрәм җәмәгать, хөрмәтле туганнар, дуслар, милләттәшләр. Менә без бүген шундый бик матур чарада катнашабыз. Халкыбызның яраткан язучысы, улы әдип, классик язучыбыз Аяз абый Мирсәет улының кабри янында басып торабыз. Аның рухын яд итәбез, аның кабрын зиярат итәргә килдек. Аяз абыебызга бүген 90 яшь булган булыр иде. Була шундый шәхесләр, әле исән вакытында да аның образы тоныклана башлый. Инде үлгәч ул еллар үткән саен
тоныклана бара. Ә менә Аяз абый, әйтерсең бүген дә исән. Менә гел күз алдында исән булып, тере булып күз алдына басып тора. Безнең яшь аралары шактый иде Аяз абый белән. Ләкин нигәдер ул мине бик якын итә иде. Бу минем өчен әлбәттә дәрәҗә дип саныйм мин моны. Һәм Аяз абыйның шактый спектакльләрендә уйнарга туры килде. Бусы бер. Аяз абый белән июньдә кунак булган бар. Менә 94нче елны аның 4 томлыгы чыкты да, менә иң беренче экземплярны Халим Җәләлов сиңа бирәм дип, ул июньдә чакырды. Нәкъ апа өйдә юк иде. Анда без бер 3-4 сәгать чәй янында шундый бик матур сөйләшеп утырдык Аяз абый белән. Дачаларда булган бар. Менә аның җегетләр, әнә Мансурлар хәтерлиләрдер. Нигәдер менә якын итә иде. Һәм үзе дә Аяз абый, biz бит аның әсәрләрендә тәрбияләнгән, аның пьесаларында уйнаган кешеләр. Аяз абый ул менә бүген дә исән, бүген дә безнең арада. Һәм татар милләте яшәгән вакытта Аяз абый бер кайчан да онытылмаячак дип мин сүземне тәмамлыйм. Кыска гына әле тагын сөйләүчеләр булыр. Язучының әсәрләрен дөньяда укучыларга, шәкертләргә, шул вакытта халыкка тапшыруда галимнәрнең эше әгәр дә була икән. Аяз абый әдәбият өлкәсендә килде хикәя белән, ян ушагым, ян дигән хикәясе белән. Менә безнең татар ушагы сүнмәсен иде. Гел менә шулай бергә җыелып, без үзебезнең зыялларыбызга дугалар укырга килер идек. Менә бу алар гел дугада булсыннар. Һәм без үзебезнең барлыгыбызны менә шулай белдереп торырбыз дип ышанам. Рәхмәт Аяз абыйга, миңа шундый үзенең иҗатын ачып җибәргән өчен. Рәхмәт халкыма, Аяз абыйны онытмаган өчен. Рәхмәт сезгә. Янсын безнең ушакларыбыз. Һәрбер язучыбызны шушылай зурлап, шушындай кичәләргә, шушындай чараларга йөрегез, рәхмәт. Мин бу сүзне ни өчен әйтәм? Менә Бәдериш әйтеп китте, Аяз абыйның өендә булдык дип. Менә монда булган һәрбер язучы Аяз абыйның өстәл артына утырып, Аяз абыйның өстәле артында бәлеш ашамаган кеше юктыр. Аның әйбет һәр вакытта янында утырып, аңа кайнар чәй ясап, шикләвеген ватып, сөлге белән авыз читен сөртеп утыручысы Нәхи апа бар иде. Ул алай гына калмады, бүгенге көндә дә армый, талмый, әйбет Аяз абыйны ничек тә халыкка күрсәтүдә бүген дә эшләп йөри. Рәхмәт аңа. Нәхи апа, синең сүзеңне монда килгән иптәшләр көтәләр. Рәхмәт яусын. Аязымны зурлап килгән шушы иҗат әһелләренә. Аязыма бүген 90 яшь тулган булыр иде. Инде мине калдырып киткәненә 16 ел мин аның тол хатыны булып, аның иҗатын мәңгеләштерер өчен янып күйеп яшим. Аның иҗаты мәңгеләштерелергә тиеш. Аның иҗаты киң кырлы һәм 20-30 томнарга җитәрлек иҗат чыганагы бар әле минем архивта. Аны миннән калгач кем карар дип шаманда рәхмәт яусын. Әсәрләренә күз төшерәсездер, күз төшерүчеләр килгәндер. Аны зурлап килмәсләр иде. Әсәрләр турында мәгълүматыгыз булмаса, рәхмәт яусын Аязымны зурлап килүчеләргә. Безнең республикабызга, безнең халкыбызга иш баһадир ул бүләк иткән кеше. Ишен дигәндә ул бүген көннәрдә авырып торды. Монда безнең драматург, данлыклы драматург, язучылар. Әти турында бик күп сүзләр, җылы сүзләр әйтелде. Бик зур рәхмәт. Минем әйтәсем сүзе шул, менә бүген көндә әтинең тәрбияләү принциплары, аның киңәшләре, аның мәктәп принциплары бик кирәк булыр иде. Чөнки хәзер дөнья, бигрәк тә балалар, яшьләр интернет дөньясына кирип китеп, безнең менә нигезне, төп нигез нәрсәләрне оныта башладылар. Әти аларны бик нык күтәрә иде, безгә өйрәтә иде. Ул безнең авыл дигән нәрсә, табигать дигән нәрсә, табигатькә мәхәббәт дигән нәрсә. Ул безне урманга йөртә иде. Без балык тота идек, гөмбә җыя идек. Ул нәрсәләр хәзер нык онытыла башлады. Хәзер күп кеше бит үзенең кайда аның туган җире дигән нәрсәне дә белмиләр.
Әти бик нык пропаганда ясый иде шушындый менә төп нәрсәләргә, безнең нигез нәрсәләренә. Ул бүгенге көндә тел турында әйтәсе дә юк. Аның менә принциплары бик кирәк булыр иде бүгенге көндә. Алар бик нык җитми безнең милләткә, бигрәк тә җитми. Шуңа күрә мин уйлыйм, әтинең роле елдан-ел артачак, күтәреләчәк һәм әти бүген татар дөньясына аның тормыш, тәрбия принциплары бик нык җитми. Рәхмәт, Мансур. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratallezîne en'amte aleyhim gayrul mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil hakim. İnneke leminel mursalin ala sıratal müstakim. Tanzilel gazizir rahim. لتنذر قوما ما أنذر أباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إلا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم صدا ومن خلفهم صدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب وبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وأثرهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفسات في العقد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر ولله الحمد صدق الله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا رب العزيز الله Үзеңнең ризалыгың өчен ният итеп укылган шушы калам шәрифләрдә хасил булган хата, кимчелек, ялгышларын киң рәхмәтең белән гафу ит, кабул итсәң. Я Рабби Гайз Аллам, шушы калам шәрифләрдә хасил булган әҗр саваплары шушы кабердә ята торган Аяз абыебыз Мир Сәйид улының рухына барып ирешсен иде. Я Рабби Худаем, аның рухын шат кыл, гынахларын ярлыкка, Улларыбызны дугага күтәргән безнең һәр беребезнең дә гынахларыбызны ярлыкка билеп кылган, билмичә кылган, ялгышлык белән, хаталык белән, тәкәбберлек белән, наданлыгыбыз белән кылган гынахларыбызны гафу итсәң иде. Я Рабби Худаем, барчабызга да иман белән, Коръан белән, ислам белән яшәргә насыйп итсәң иде. Барчабызга да бәрәкәтле узын гомер, бәхет, сәгадәт, тәүфик, хидаят бирсәң иде. Бу дөньяда яшәгәндә иман белән яшәп, инде бакыйлыкка күчкән вакытта күңелебездә иман, телләребездә ла илаха иллаллах Мухаммадар Расулуллах дигән сүзләр булсын иде. Я Рабби Худаем, ут газаплары беребезгә дә кабер газапларын күрсәтмә. Үзең вагъда иткән әгълә җәннәтләргә ирешеп, сөекле Расулыбыз Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллям белән мәҗлестәш булып, мәңге синең йөзеңне дидарыңны күреп хузурланырга насыйп булсын иде. Раббана атина фид дөнья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина газабан нар. Аллаһу тәгалә кабул итсен.
Анда гына писягыз да була. Кырбыйбыз анда монда. Аннар Кырбыйбызмы? Кабыр өстенә менә шунда гына куйгыз. Менә Мансур бүген әйтте инде, безнең әти безне тәрбияләгән вакытта нинди методлар, нинди ысуллар файдаланган дип әйм. Шуннан да безнең әти бик үзенчәлекле кеше иде. Ул бер яктан бик кырыс, икенче яктан бик нечкә күңелле. Менә шушы ике каршылык дигән нәрсә аның характерында, аның аңында органик рәвештә яшәде. Һәм һәр вакытта да шулай ул. Кызып китәдер ул. То кычкырып җибәрәдер, то нәрсәдер итеп, бик дәртләнеп нәрсәдер. Я моңсуланып, итеп, күңелгә нишкәреп китәдер аның. Шуңа күрә шундый нәрсәләр бик еш булган. Ә инде булай тәрбияләргә килгәндә, аның беләсезме, аның тәрбиясе минемчә, беләсезме, нинди сүз белән әйтергә мин аны. Ул органик иде, нормальный иде ул. Кешеләрчә иде. Чөнки ул бер яктан белемгә омтылу белән аерылып тора. Менә ул безне һәр вакытта да белемле итәргә тырышты. Менә мәсәлән бер генә мисал китерәм. Ул мәсәлән безне һәрберебезне берәр чит телне өйрәнүне таләп итте. Менә күз алдына китереп карагыз, совет вакытында беркемгә дә кирәк түгел чит теле. Безнең бернинди ил белән дә мөнәсәбәт юк, безнең бернинди перспективалар юк чит телне гамәлдә кулланыр өчен. Шулай бит. Шуңа күрә аның алга карау. Менә шушы чит телне. Менә Мансур да немецчә сөйләшә, безнең Рашат инглизчә әйбәт сөйләшә, мин немецчә яхшы сөйләшәм. Тормышта кирәк булды бит. Кем белгән шулай буласын, ләкин әти күрәсең, менә алга шулай карагандыр. Икенче яктан ул кешене, шәһәрдә яшәүче кешене нормаль, менә ничек дип әйтик, авыл, табигать, су, елга, урман. Ул кешенең тормышын бизи торган шундый күренешләр. Шуларга бездә мәхәббәт уятырга тырышты. Ул да минемчә бик үзенчәлекле нәрсә. Чөнки кеше бит күп вакытта ялкаулана. Балага игътибар итәргә ялкаулана. Менә ике шундый бер юнәлешне мин атарым аның тәрбиясендә. Менә бер яктан белем, икенче яктан табигать. Менә без балыкка кирип китә идек, иделгә керәсең, әти белән иртә белән сәгать 2ләрдә торып, кимәгә утырып, моторны кабызып китәсең. Әти нәрсәдер сөйли, ул мотор төпшелеп әкиядер. Аның карашлары ул киңлеккә карый, аның күреп тора, ничек ул нәрсә уйлаганнары. Ул әллә нәрсә сөйлидер безгә, төрле тормышыннан хәлләрне сөйлидер. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.